Быйыл Габдулла Тукайның тууына 135 ел. Тукай яшәгән еллардан ераклашкан сайын аның иҗаты тирәнрәк ачыла бара. Габдулла Тукай тормышы һәм иҗаты 3 томлык басма нәшр ителү шуның матур мисалы. Татар информ мәгълүмат агентлыгында шул уңайдан матбугат очрашуы узды. Тулырак Ләлә Зәйнуллина видеоязмасында. Бийик шагыйребез турындагы мирасны барлаганда яңадан яңа мәгълүматларга тап булабыз. Әлеге хезмәт 2017 елда Галимҗан Ибрахимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында Тукайны өйрәнү фәнни юнәлешендә башкарылган күләмле проект кысаларында тормышка ашырыла. Без белмәгән чыганаклар бар. Әйтик, анда шул фикер газетлары табылмаган, әйтик, аларны үзләргә кирәк. Алар каядыр ята. Иманым Камил шул Казакстанда аны барып яхшылап тагын өйрәнергә кирәк. Махсус экспедицияларга чыгып. Проектка әдип әсәрләренең 6 томлык басмасы шагыйрьнең энциклопедиясе дә керә. Безгә бик мөһим иде Тукайны менә нәкъ татар дәрьясендә, татар мөхитендә күрсәтү. Без бу проектны милләтләр эше буенча федераль агентлык үткәргән ключевое слово конкурсына да тәкъдим иткәнек һәм Аллага шөкер, менә күптән түгел генә бу проект анда беренче урын иң яхшы фәнни проект номинациясендә лауреат булды. Бу проект безнең ике телдә формалашкан һәм без аны татар укучысына гына түгел, киң катлау рус телле укучысына да тәкъдим итәбез. Яңа басмада китерелгән материаллар архив чыганакларына, хатлар, көндәлекләргә нигезләнә. Тукайның тормыш һәм иҗат юлын шул чор милли мәдәнияте белән бергә күз алларга мөмкинлек бирә. Шулай ук әле ачыклыйсы фактлар күп дип белдерә галимнәр. Ләлә Зәйнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.